Парад. Равняйсь. Смирно. Товарищ глава Заинского муниципального района, парад, посвященный 77-й годовщине победы советского народа в Великой Отечественной войне, построен. Разрешите начать движение? Разрешаю. Парад. Шагом. Марш! Зейнең үзәк мәйданында Бөек Ватан сугышында җиңүнең 77 еллыгына багышланган тантаналы митинг узды. Җиңү парады дулкынландыргыч тамаша. Беренче рәтләрдә Бөек Ватан сугышының барлык фронтлар флагларын күтәреп баручылар, чик сакчылары, танкчылар, диңгезчеләр, коры җир гаскәрләре, очучылар. Бәйрәм хәрәкәтен гадәттән тыш хәлләр колоннасы, яшь армиячеләр, сугышчан бердәмлек автотехникалар колоннасы дәвам итте. Зәй районы хезмәт коллективлары бердәм булып парадка кушылды. Бәйрәм ел сайын масштаблы төс ала. Россиялеләр өчен аның кыйммәте арта. Ветераннар сафы кимүгә барса да, халык елда җиңү парадына чыга. Ул Зәй кунакханәсе яныннан азатлык китерүче солдат һәйкәле янына кадәр сузылды. Парадтагылар йөзендә горурлык хисе, бәйрәм рухы. Алар артыннан ватан азатлыгы өчен көрәшкәннәрне искә алу акциясе «Үлемсез полк» йөреше дәвам итте. Аның башында район башлыгы Разиф Кәримов һәм башка рәсми затлар атлады. Горе коснулось каждой семьи. Ведь весь народ поднялся на защиту Отечества и отстоял право на мирную жизнь. 4 ел дәвам иткән кан куйгыч дәһшәтле сугышта районыбыздан 11600 кеше катнашкан. Аларның 7410-ы фронт кыртларында ил азатлыгы өчен башын салган. 2800 зәйле сугышчан медаль һәм орденнар белән бүләкләнгән. Мактаулы рәттә ветераннар, тыл хезмәтчәннәре. Җиңүнең 77 еллыгын Зәйдә 6 ветеран, 3 концлагер тоткыны, 300-дән артык тыл хезмәтчәне каршы ала. Җиңү парадына сугыш ветераны Анна Ивановна Моисеева да килде. Анна Ивановна, с каким настроением встречаете сегодняшний День Победы? Настоящим, с удовольствием, с радостью. Не спала ночь. И пришла, все. Спасибо. Бөек җиңү көне уңаеннан тәбрикләү сүзләрен зәйлеләргә район башлыгы Разиф Кәримов җиткерде. 9 май илебез халкы өчен тантана көне. Моннан 77 ел элек бу көнне кешелек тарихындагы иң авыр, иң куркыныч сугыш тәмамланды. Җиңү көне безне берләштерә һәм бернинди дә сынаулар алдында югалып калмаска өйрәтә. Без бүгенге көн буын вакилләре ил азатлыгы өчен көрәшкән һәм сугыштан соңгы авыр елларда илне торгызуга өлеш керткән һәр кем алдында чиксез бурычлы. Алар ирешкәннәрне саклау һәм килер буыннарга тапшыру безнең өчен намус эше булырга тиеш. Минуло уже 77 лет с того незабываемого весеннего вечера 9 мая 1945 года, когда в небе над нашей отчизной мирным раскатистым громом прогремел долгожданный победный салют, ознаменовавшийся собой окончание самой кровопролитной, жестокой и бесчеловечной войны. Поздравляю всех с Днем Великой Победы в Отечественной войне. Низкий поклон поколению победителей. Низкий поклон ветеранам войны и труженикам тыла, которые порой ценой собственной жизни одержали победу в страшнейшей войне. Азатлык китерүче солдат һәйкәленә салынучы чәчәкләр дә кешеләрне тынычлыкка өнди сыман. Бабайлар рухы рәнҗеп ятмасын, тыныч тормышыбызның кадерен белик, исән булган ветераннарыбызга кадер-хөрмәт күрсәтергә соңламыйк. Без алар алдында шиксез бурычлы. Адилә Борханова, Денис Ипатов, Зәй хәбәрләре.